Сәлем, кадерле тамашачы. Һәрберебез яңа елдан яңа ачышлар, яңа очрашулар, яңа казанышлар көтә. Һәм дөрес эшләй. Теләкнең чынга ашу гадәте бар дип юкка гына әйтмиләр. Тик шунысы мөһим. Югары үрләр яулау һәрбер очракта нык нигездә басып тору белән бәйле. Эфирда йолдызлык мизгелләре тапшыруы. Һәм без Созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәте буенча сәяхәтне башлыйбыз. Беренче булып сүзебезне Йорчаллы егете Роман Широких турында башлыйбыз. 5-нче сәнгать мәктәбендә флейта буенча белем алды. 13-нче сәнгать мәктәбендә вокал буенча җырга өйрәнде. Кечкенә сәләтле егет романслар, классик әсәрләр белән бик нык кызыксынды. Созвездие йолдызлык фестивале белән танышу Роман Широкихның 2005 елда булды. Һәм нәкъ шул вакыттан Созвездие йолдызлык һәм Роман якын дуслар. Отражаюсь я в ваших глазах, них струной напряженно звеня, выбирает дорога меня. Каждый час наша юность уходит от нас, над дорогой длиной в одну жизнь. Моя песня, как птица, кружит, и сплетение рук, и слияние глаз вместе. Бьется колокол сердца в ладонях моих, мы вместе. Все сметая преграды, разрушая все стены, мы вместе. Вау, мы вместе. Желтый лист упадет на простой обелиск. Бьется в заметь виска, вспоминай тех, кто верил в потерянный рай. В небеса улетят наших дней голоса, но останется песней роса, растворенная в ваших глазах. И сплетение рук, и слияние
Дуслык белән әшин ир-егет хәрби хезмәттә булырга тиеш дигән фикердә булган Роман Широких Мәскәүгә армияга китә. Анда егетнең һичшиксез сәләтле булуын күреп алалар да 2 мәртәбә кызыл байраклы Александров исемендәге Россия армиясының җыр һәм бию ансамбленә чакыралар. Мәскәүдә булган чакта Россия федераль каналларында булган күп санлы тапшыруларда Роман бик теләп катнаша. Тик күңел барыбер якын дусты янына Казанга тарта. Stasera Nina mia sol montato te lo dirò. Colore brispieci ancora ingrato più far non può. Colore che accende il fuoco ma si fuci te lascia sta. E non ti corra presso, non ti struci e riguardar. Montiamo dalla terra alla montagna, o passo c'è. Si vede Francia, proce la Spagna, io vedo te. Cerrate con le cugne de topato, in cielo si fa, si cava il vento, voglio scato e si ancela. Күрә алганыгызча, Романны якын дусты бик җылы итеп каршы ала. 2015 елда Роман Широких Гран-при яулый. Һәм нәкъ шул елда Роман җыр буенча югары белем алуы кирәген бик төгәл итеп аңлый. Бүген Роман Санкт-Петербургта Римский-Корсаков исемендәге консерваториядә белем ала. Бик максатка ирешүчән егет булды безнең Роман. Созвездие Йолдызлык фестивалендә Саба районы яшьлек халык бию ансамбле 2000 елдан башлап катнашты. Беренче елларны төркем Дулкын халык бию ансамбле буларак, соңрак Мизгел ансамбле, инде аннары яшьлек халык бию ансамбле буларак катнашты. Яшьлекнең җитәкчесе булып, башта Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Тәнвирә Гыймадиева иде. Лаеклы ялга чыккач, җитәкчелекне ул остаз күп еллар кулга-кул тотышып, бергә эшләгән хезмәттәше Альбина Зөфар кызы Мубаракзяновага тапшырды. Фестивальдә без бик теләп катнаштык. Ел саен булмаса да, нәтиҗәләр булды, дип сөйли Альбина Зөфарова.
яшьлек төркеме район җитәкчесе Раис Нургали улы Миңнеханов һәм мәдәният бүлеге башлыгы Рөстәм Загидуллинның булышлыгын тоеп, бик яхшы итеп иҗат итәләр. Костюмнар тыю, фонограммалар яздыру, балаларны җиңүләрдән соң бүләкләү бу районның булышлыгын дәлилләп тора. Соңгы 5 елда Сәләтле балалар Йолдызлык фестивалендә 2 тапкыр махсус бүләккә, 2 тапкыр 3нче урынга һәм 1 тапкыр 1нче урынга лаеклы булдылар. Болашак төркеменә яшьлек бию төркеме кушылды. Фестивальгә әзерлекне төркем көздән үк башлый. Конкурста күп санлы, көчле коллективларның катнашуын күреп, авырлыкларга түзеп, ялда да, бәйрәмнәрдә дә ял итмичә гел шөгыльләнә. Яшьлек бию төркеме күп санлы халыкара бөтен Россия конкурсларда да катнаша. Лауреат исемнәренә лаек була. Тик менә созвездие йолдызлыкта катнашу безнең өчен иң зур дәрәҗә дип бүлешә балалар. Казан белән Аксубай арасын якынайтучы кеше безнең алдагы героебыз. Көн аралаш 360 километр юлны юк итеп, Казанга яшь үсмерләр һәм балалар белән шөгыльләнү өчен ашыга безнең Эвелина Сырждинова. Ә кайчандыр нәкъ шулай итеп аны әнисез йолдызлыкка әзерләде. Эвелина Сырждинова бүген бездә кунакта. Крыльями двухглавого орла, рожденная под знаком Водолея, ты родилась и свой огонь зажгла, который нас теплом и светом греет. Я здесь живу и я тобой дышу, питаясь силой из твоей стихии. Я тебе пою, пишу, кричу, великая, бескрайняя Россия, Россия, кровь моя и боль, Россия, страсть души пламя, Россия, мы живем тобой, укрытые могучими крылами. Восставшая из пепла сотни раз, ты расправляла крылья и взлетала. И как орля летать учила нас, а места в твоем небе нам хватало. Страна волшебных сказочных берез, душой тебя, а не аршином мерю. Пою тебя, люблю тебя до слез.
Йолдызлыкта катнашу минем өчен ерак 2002 елда башланды. Мин вокаль ансамбль составында катнаштым. Тик кызганычка каршы, ул елда без җиңә алмадык. Бер елдан мин җыр номинациясендә солист буларак фестивальгә әйләнеп кайттым. Беренче этапны үттем, икенчене үттем. Шулай финалга Казанга килеп җиттем. Зур сәхнәгә чыгып, софитларны күреп, мин югалып калдым. Курыктым. Беренче куплетны 2 тапкыр җырладым. Шулай да дипломант исемен яулый алдым. Дипломант исемендә мин туктап калмадым. Тагын фестивальгә әйләнеп кайттым. 15 ел дәвамында вокал соло, вокаль ансамбль номинацияләрендә 2 бию төркеме составында чыгыш ясадым. Just a photograph of yesterday. Now it's just folded and it's gone, it's faded sepia brown. And yet it's all I have of our past love. A postscript to its ending. Brighter days, I can see such brighter days when every song we sang is sung again. And now we know it's time, it's for good. And we lovers once again. I can remember the rain in December, the leaves on brown on the ground. Oh, love was a Spanish fiesta. The night filled with joy, the joyous day, and tomorrow is hard of glory. I can recall every reverie on fire, and I get a picture of all of yesterday. Yesterday, I can say, I get the kick every time I say you gaze at me. I see moments of history. Your eyes meet mine, and the dance to the melody, and we live again as so dreaming. The sands of ahead beat like festivals, and tomorrow is part of our ring. I can't remember every reverie is on fire, and I get a picture of all of yesterday. Yesterday, I can say, I get a kick every time I see you gaze at me. Stop the do-rap. Stip, dip, do-rip, bip, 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 stip, do-rip, stip, do-rip, stip, do-rip, stip, do-rip, like I'm did, forever. Like I'm did, you gaze at me. I see moments of history. Your eyes meet mine, and the dance of the melody. Of dreaming, the sands of a heartbeat like this tonight, and tomorrow is part of the ring. I can recall every reverie is on fire, and I get a picture of all of yesterday. Yesterday, I can say, I get a kick every time I see you gaze at me. Гитиста уку турында мин кичкенәдән үк хыялландым.
Беренче абитуриентларны укырга чакырганын белгәч, миңа да тормышта шундый уңай очрак килеп чыгар дип ышандым. Һәм 2011 елда мин ГИТИС студенткасы булдым. Юрий Борисович Васильев курсына эләктем. 4 ел дәвамында укып чыктым һәм моның өчен мин Юрий Борисовичка да, Дмитрий Александровичка, Михаил Борисовичка, барлык укытучыларга һәм Созвездие йолдызлык хәрәкәтенә чиксез рәхмәтлемен. Минемчә, Созвездие йолдызлык бу бөтен Татарстан балаларының бөтен теләкләрен чынга ашыру проекты. Чөнки балалар сәхнәдә шатлык белән тулы. Алар лагерьларга йөриләр. Алар югары сәнгать, театр белеме бирү уку йортларына укырга керә алалар. Һәм алар Созвездие йолдызлыкта катнашып, чын рәхәтлек хисләрен тоялар. Встретилась недавно я с героем молодым. Он такой казался славным, сразу я сдружилась с ним. Столько ловкости и силы, столько смелости на вид. Но о чем бы ни спросила, все он точно говорит. С фронта? Точно. Нынче в отпуск? Точно. Так он рассказывал про личные дела. Летчик? Точно. Много сбили? Точно. Очень интересная у нас беседа шла. Мы весь день не расставались, мы сидели на песке, мы на лодочке катались по родной Москва-реке. Я ждала другого слова, но мой славный паренек, кроме точно мне другого, ничего сказать не мог. Вася? Точно. Хорошо вам? Точно. Парк закрывается, пора идти домой. Завтра? Точно. Ровно 8? Точно. Молча прощается, вздыхает парень мой. А в конце второй недели чуть не вышел вдруг скандал. Снова в парке мы сидели, он все тоже повторял. И сказала я нарочно, если ты имей в виду, мне еще раз скажешь точно, я немедленно уйду. Понял? Угу. Будешь умным? Угу. Долго смотрела я в любимые глаза. Любишь? Это точно? Ну, наконец-то он все прямо мне сказал. Йолдызчыкларның күбесе бүгенге көндә инде катнашучылар түгел, ә җитәкчеләр. Минем җитәкчем, әнием Галина Александровна Сурурдинова мине укыту вакытында кичергән авырлыкларны бүгенге көндә мин үзем дә тоя алам. Ел саен мин балаларны вокал-соло, вокаль ансамбль номинациясендә фестивальгә чыгарам. Аларның дулкынлану хисләрен мин тоям, аңлыйм һәм күңелем белән мин гел алар белән. Балаларның күбесе минем кебек иҗатка тартыла. Музыка юлын сайлыйлар һәм аларның теләкләре тормышка ашыр дип өметләнәм. Бәлки кайчан булса да мин горурланып, минем укучым ГИТИСта укый дип әйтәчәкмен. Хөрмәтле тамашачыбыз, ярты сәгать вакыт үткәнен сизми дә калдык. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тик без сезнең белән саубуллашмыйбыз. Киләсе очрашуларга дип әйтеп калабыз.